башта авырый беренче көннәрне. Ул респираторлар, костюм, гәүдә суламый, һава җитмәде. Аннары әкренләп ияләнде инде. Радив Галиев медицина көллиятенең 4-нче курс студенты. Ул да табиблар белән бер рәттән коронавирус йоктыручы пациентлар белән эшли. Әлеге медицина хезмәткәрләре якыннарын күрмичә юность лагерендә яши. Шәһәр башлыгы урынбасары Эльвира Далатказина һәм сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы Венера Рәхимова медицина хезмәткәрләренә күчтәнешләр алып киләләр. Вы знаете, я когда ехала сюда, у меня такое ощущение было, что я еду героем. Потому что сегодня вы на передовой, потому что на вас смотрит фактически весь город. Сегодня все стараются помочь в решении, в борьбе с коронавирусом. И политическая партия «Единая Россия» прислала вам небольшие гостинцы, чтобы вам было немножко веселее. Әйтергә кирәк, юность лагерында 50-дән артык медицина хезмәткәре яши. Бу табиблар, шәфкать туташлары, санитарлар һәм дезинфекторлар. Яшәү шартлары яхшы, бүлмәдә 2 кеше, ашату 4 тапкыр. Саф һавада йөрү мөмкинлеге бар, якыннары белән интернеттан аралашалар. Ак халатлы геройларның Түбән Камалларга әйтәсе килгән сүзләре саклану чараларын киеп йөрү.